Боз астынан балык тотарга яратучылар өчен көне мотор булды. Ярыша балык тотучылар арасында тәҗрибәле балыкчылар да, өйрәнчекләр дә бар иде. Яшьтән йөрим инде балыкка. Кыш көне йөрәктә рәхәт көн мотор. Сапкада йөреп өйдә ятканчы диванда. Хәзер ничә ел инде, беренче, икенче урыннан алдым, өченче ничә ел инде хәзер. Былтыр 2 урын алдым инде, беренче, икенчене. Беләкчәттән бeri инде йөрибез балыкка. Безнең янда бабай өйрәтте балыктарга, үзе белән өйрәтеп. Һәм инде фестивальгә килгәндә менә бик күңелле фестиваль үткәрәләр. Малсы егетләргә, спонсорларга, Җәйкәдә кыш көндә мин 1 елда калдырган юк, һәр елны катнашам бу фестивальдә. Безнең инде бу Алтын балык фестивале бу елны юбилейный 5нче ел подряд уздырыла. Ел саен безнең балыкчылар күбәеп тора. Килгән бүгенге генә менә килгән шәһәрләр ул Шаллы, Әлмәт, Сарманнан килделәр. Актаныштан бер гаилә килде. Хатын-кызлар да күбәеп бара. Ярышта катнашучылар саны елдан-ел арта бара. Фестивальгә быел да күрше-тирә район балыкчылары теләп кушылды. Фестиваль монда Мөслимдә электә беләм бугалаганын. Менә бу ел беренче тапкыр килергә булдык. Интернет челтәреннән белдек инде, хәзер шул интернет челтәре бит тарата инде безгә бөтен информацияны. Шул катнашу инде, бәйрәм итү. Җиңсәк, шудай бит инде. Саф һавада үзе бер рәхәт. Һәр ел саен катнашырга тырышабыз. Шул үземнең 2 улым бар, шуның олысы үзем белән балыкка ияреп йөргәли инде. Шул үзе бер рәхәт, үзе бер сәламәтлек. Кыш көннәрендә өйдә ятканчы саф һавада йөрү әйбәтрәк инде. Мин нык балык тотырга яратам. Әти белән көн саен йөрибез. Без нык күп балык тотабыз. Миңа нык күп балык әләгә. Мин нык яратам. Менә минем хоббим. Тоткан балыкка сөенеп утыра торгач, билгеләнгән ярыш вакыты да сизелми үтеп китте. Зәйтүнә Паминхаҗева бәйгегә туганы Альберт абыйның кул эшләрендә бүләк итеп алып килгән иде. Мин ыкбыенда үскән кыз, гомер буе бәләкәй чакта инде балык тотып үстек. Кызыгы безгә. Киркәләр тузлап, шуны кыздырып башлыйдыр. Шул чакларны искә төшереп, менә бүген килдек әле. Бик күңелле көн. Балалар да килгән. Менә минем абыем Казанда яши. Мөслим талыннан һәрбер катнашучыга мотор әйберләр үреп җибәрде. Балыкчылар күп инде безнең елдан-ел артып бара гына. Профессионал тотучы балыкчылар да килә. Малай яңа тота башлаган балыкчылар да бар. Ярышта беренче урынны һәм иң зур балык тотучы номинациясендә җиңүне Искәүрәштән Әлфис Садретдинов алды. Мөслим гимназиясының 5нче сыйныфында укучы 12 яшьлек Булат Бәдретдинов 2нче урынны яулады һәм иң кечкенә балык номинациясендә алдынгылыкны бирмәде. 3нче урынны Рафис Нургалиев алды. Бәйгенең иң тиз бораулаучысы Фаил Газетдинов. Теләгән һәр кеше кайнар чәй һәм учакта пешкән уха белән сыйлана алды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.